Темәс авылында кайтанан төзекләндерелгәндән һуң балалар өчен яңа спорт залы файдалануга тапшырылды. Был авылда эшләгән 3нче спорт объекты. Бәләкәй Башкортстанның тәүге башкалаһында төбәк-ара кимәлдәге спорт сараларының еш үтүен исәпкә алганда, яңа якты спорт залы урындагы балалар өчен зур бүләк. Теманың дәвамы алдагы янмала. Спорт өчен сиктәр юк. Бұл өлкәлә казанышлары булган спортчылар калала гына түгел, авыл ерендә лә яшәй. Темәс, волейбол, баскетбол, көрәш буенча яхшы һөҙөмтәләр биргән биләмәләрнең береһе. Укучыларның район төбәк-ара ярыштагы күрһәткечләре лә ошо хакта һөйләй. Мин беренче тапкыр килгәндә нык аптыраным. Спорт зал бур, иркен, якты. Миңа нык охшаны. Бұл спорт зал безгә мөһим кирәк иде. Bizden körəş boyunca, futsal boyunca, voleybol boyunca zona respublika yarışlarında katnaşıcı sportsmenler için bu sport zal büyük mühimdi. Biz rahmetimizi bildiririz rayon hakimiyetine şu sport zalды асуға булышлык иткән өчен. Авылда буга тиклем 2 спорт залы эшләй. Быныһы иһә уңайлы шарттары тренажер залдарының булуы менән дә аерылып тора. Ошыга тиклем кинозал, һуңынан физкультура дәресләрен үткәрү өчен кулайлашкан был объект кыска гына вакыттар эчендә кайтанан төзекләндерелгән. Балаларның шатлыгын уртаклашырга килгән кунаклар милли көрәш өчен келәмдәр, баскетбол туптары һәм китаптар бүләк итте. Бұл эште бездән көзгәһен яй адактарында башлагайдык, 1-2 айда аткарып килеп сыктылар. Һәм бүгенге көндә бу спорт зал безнең авылыбыз өчен, безнең авылыбызның яшь буынын үстерүгә зур өлешен индерер дип уйлыйм инде. Шулай ук быел Баймак калаһында кала мөхите программаһы буенча бихисап эшләр башкарылды. Төп игътибар урамдарды төзекләндерүгә, кешеләргә ял һәм спорт объектларын төзүгә бүленде. Без гомумән Баймак районы секторында милли көрәште үстерү, этноспортты үстерү һәм яшьләрне әхлаки яктан тәрбияләү буенча байтак сараларда катнашып йөрибез. Республика буйлап безнең төрле проектлар тормышка ашырылып бара һәм бына Баймак калаһында шулай ук кала мөхитенә арналган майдансыктарның да асылуы шатлыклы күренеш. Яңа ел байрамы алдыннан асылган спорт һәм социаль объекттар кешеләрнең ял минуттарын файдалы үткәрүгә юнәлтелгән. Яшәү шартларын яхшырту, мөмкин тиклем бар ердә уңайлы мөхит тудыру уның төп максаты. Гөлнур Ишбулатова, Ремиян Турин, Хайдар Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте.